MTV. Исәннәрмесез, барыгызга да мин Диана Тажетдиновадан зурдан-зур сәлам. Зәңгәр экраннар алдында мине күрү белән күпләрегез яшьлек тавышы башлануын аңлагандыр. Бүген дә яшь талантларны барлап, аларны хит-парадыбыз баскычларына тезәрбез. Ә ул арада куллар юу көне хакында сөйләшербез. Әйе, менә шундый бәйрәм дә бар. Хәзер барысын да сөйлим. Киттек. Ни кызганыч, тапшырубызны күңелсез мизгелләр белән башлап җибәрергә туры килә. Бер резидентыбыз хит-парадтан төшеп кала. Карабызык. Şehirde bulunda ak çiçekler yılmaya, emin senin karşında, emin senin kulunda, emin senin karşında, emin senin kulunda. Ә хәзер күңелле минутлар. Яшьлек тавышында яңа резидент. Алкышлар белән каршы алыгыз. Җырны яки җырчыны ошатсагыз, 1320 номерына тавышлар юллагыз. Бүген шундый матур көн, ә миңа укуга барасы бар. Бәхетлеләр туа диеп язда, сыер ышыклары кунап сайрый талда. Мин гашыйкка шулай тыйыламын, күзен кысып көлә күктә айда. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Рәхмәт
Илсур Мустафин моңа әллә ни игътибар бирмәсә дә, ашар алдыннан берничә кат сабынлап кул юа икән. Көне буена кайда гына йөрмибез бит. Әллә нинди бактериялар булырга мөмкин дип белдерде ул. Экраннарда мизгелләр җыры белән Илсур. Гомерләре керен усыныга, исмиләр җилләрдә карышыга. Сөюнең иң татлы чагында, мизгелләр каядыр ашыга. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, ашыкмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Җитешеп калырга татырга, сөюнең шатлыгын рәхәте. Кешегә гомергә бер генә бирелә сөелү бәхете. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, ашыкмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз, юлыбыз. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, әзгенә, ашыкмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, әзгенә, ашыкмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз, юлыбыз. Дуслар, арагызда гармонда уйный белүче юкмы? Уйнагыз әле, менә ничә атна рәттән Камалин нәкъ сезгә багышлап, уйна дустым гармуныңны дип җырлый бит. Гармун уйнаган арада тавышлар да юллагыз.
син кулыңда көмеш yüzük izlerime düşürmegez uzaklarını özüp izlerime düşürmegez uzaklarını özüp Уйна дустым гармуныңна жырлаған күйләрне сен ойнаған жырлаған қалсын сағынып сөйләргә сен ойнаған жырлаған қалсын сағынып сөйләргә Дуслар, яраткан җырчыларыгыз өчен 1320 номерына кодларын юларга онытмагыз. Әлегә Илнар Гыйльманшин башкаруында Кайда син җырын тыңлабыз. Аның коды 116. Жәйгет күннәр, болында гүлләр, кайда калдылар, соң ул чакылар. Тәүге саф хисләр, тылсымлы кишләр, кайда безнең ялкын учакылар. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз. Ümitlənib seni gütəm min Min türlü sorau, min türlü yurau Məxəbbətin qayda sin Qayşan görüşəbiz, qayşan uçraşabız Ümitlənib seni gütəm min Әйләнді жырға, қайшан бірге тұрмыш құрырбыз Искә түшіріп, үткен шақларыны Бірге бик бәхетлі болырбыз Мең түрлі сұрау, мең түрлі юрау Мәхәббәтім, қайда син Қайшан көрішәбіз, қайшан ұшырашабыз Ümitlənib seni gütəm min Min türlü sorau, min türlü yurau Məxəbbətin qayda sin Qayşan görüşəbiz, qayşan uçraşabız Ümitlənib seni gütəm min Qayşan görüşəbiz, qayşan uçraşabız Сендә уйлыйсың, сендә көтәсің Шулай гомерләрне үтәсің Тизрәк күрешик, барсын аңлашик Бушка яшьлегебез үтмәсен Мең төрле сорау, мең төрле юрау Мәхәббәтем, кайда син Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз Ümitlənib seni gütəm min Min türlü sorau, min türlü yurau Məxəbbətin qayda sin Qayşan görüşəbiz, qayşan uçraşabız Ümitlənib seni gütəm min Qayşan görüşəbiz, qayşan uçraşabız Ümitlənib seni gütəm min
Айсылу Файзарахмановның дәрте уянса, көненә 10 тапкыр өйін җыештырып чыга ала. Ай-яй уңган кыз икән үзе. Назлы җилләр җыры белән экраннарда Айсылу. Ашкыныпла язгы җил очып керде. Чәчәкләр хуш исе белән синнән сәлам китерде. Язгы җилләр, назлы җилләр, бик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр. Искандер. Айсылу. Чәчләремне тибрәндерә язның назлы. Ярышка әзерләнәсең? Юк. Үзем өчен. Просто былай гына. Ничего себе былай гына. А ты крутой. Өйрәтимме? Язгы җилләр, назлы җилләр, бик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр. Язның җылысы һәр җаныга, һәр йөрәк. Как дела? Au début, nous avons fait ça parce que nous avons dans quelques minutes qu'on va faire me rappeler. Nous avons fait ça alors tout ça les bons SMSS. Безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр. Назлы җилләр, бик бәхет китерсеннәр, йөрәкләр бергә типсеннәр. Язгы җилләр, назлы җилләр, безнең йөрәкләр аерылмый, мәңге бергә, бергә, бергә типсеннәр. Галимнәр фикеренчә, бүгенге көндә бактериялар белән тулы әйбер ул телефон. Әйе, дуслар, иң күп бактериялар биредә җыела икән. Димәк, телефоннан сөйләшкәннән соң кулларыгызны юырга онытмагыз. Килдем әле сезнең янга, әйтер сүзем булганга. Матур якты уйларымнан, күңел ташып тулганга. Теләкләр
eşleriniz, yakta bulsun yolunuz, koyaşlı bulsun kügebіз, yemli bulsun günübüz, deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümülübüz. Koyaşlı bulsun kügebіз, yemli bulsun günübüz, deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümülübüz. Suğuşlar bulmasın jirde, balalar şat bulsunlar, dost tuğan yakınlar bizni suyundurup dursunlar. Dileklerim benim sizge, sağ selamet bulunuz, matur bulsun işleriniz, yakta bulsun yolunuz, koyaşlı bulsun kügebіз, yemli bulsun günübüz, deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümülübüz. Koyaşlı bulsun kügebіз, yemli bulsun günübüz, deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümülübüz. Bik kadirli bulup kına, matur turmuşta yaşik, birge bulup, birden bulup, jirge şatılık üleşik. Dileklerim benim sizge, sağ selamet bulunuz, matur bulsun işleriniz, yakta bulsun yolunuz, koyaşlı bulsun kügebіз, yemli bulsun günübüz, deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümülübüz. Koyaşlı bulsun kügebіз, yemli bulsun günübüz, deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümülübüz. Deyip şatlık mizgillerin, jırlap dursun kümülübüz, jırlap dursun kümülübüz. Күпләр минем белән килешер. Ничек кенә чисталык яратсак та, кай вакыт өйгә кайтып киемне дә эләсе килмәгән чаклары була. Ялкаулык инде бу. Ләкин кай вакыт рәхәтләнеп ял итеп алыр өчен әзрәк ялкау булсак та ярый. Әйе бит, Ради Зарипов, хыялымда син генә. Күрүдә гашык булдым мине сиңа, шушы көннән алып тыңгы юк миңа. Күңелемдә син йөрәк ничек түзәр, күзләрем көндә сине эзләр. Син генә хыялымда, кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда. Сүнгән хисләрем дөрләп кабындылар, йолдыз булып күңелемнең күгендә. Никләр очрадың йөргән юлларымда, оныта алмам инде гомергә. Син генә хыялымда, кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда. Син генә хыялымда, кайларда гына йөрсәм дә син генә уйларымда.
ұшыраттым еркем. Сен хаманға тек менің көңілімді. Нешік тырышсам да ұнталмам сені. Кел яныма күтем сені бүгінді. Сені гіне қиялымда. Қойлардағын айырсам да сен гіне ойларымда. Сені гіне қиялымда. Қойлардағын айырсам да сен гіне ойларымда. Seni gene xiyalımda. Qoylardağın ayırsam da seni gene oylarımda. Seni gene xiyalımda. Qoylardağın ayırsam da seni gene oylarımda. Seni gene xiyalımda. Qoylardağın ayırsam da seni gene oylarımda. Qoylardağın ayırsam da seni gene oylarımda. Достар, татар эстрадасы яңалыкларын беренчеләрдән булып беләсәгез килсә, социаль челтәрләрдә TMTV каналына язылыгыз. Иң кайнар яңалыклар, яңа клиплар биредә. Әлеге иң шәп җырны сезгә мин тәкъдим итәм. Карыйбыз. 3нче урынга лаек җырчыбызны каршы алыгыз. Hayırlı irde, krasını. Hayırlı irde, Şişmesine to'xtab içtim suyun salqinin, içtim ushlab, içtim jırlab, bastım yürek yalqinin. Baxit şişmesi sirri singa şişesi, aşıqlar sende qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Baxit şişmesi sirri singa şişesi, aşıqlar sende qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Baxit şişmesine qarab tiladim tilaklerim, tilaklar qabul bo'lar deb ishondim yurakdayim. Baxit şişmesi sirri singa şişesi, aşıqlar sende qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Baxit şişmesi sirri singa şişesi, aşıqlar sende qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Neçe kilo? 87. 2 kilo razı yok sende yok bana ver. Şişmesi şiltilib tog'lardan tuban og'a, munda qovushgan g'oshiqlar mangiga birga qola. Baxit şişmesi sirri singa şişesi, g'oshiqlar senda qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Baxit şişmesi sirri singa şişesi, g'oshiqlar senda qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Şişmesi sirri singa şişesi, aşıqlar sende qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Baxit şişmesi sirri singa şişesi, aşıqlar sende qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Aşıqlar sende qo'naq, og'asin shunga o'ynab. Aşıqlar sende qo'naq, og'asin shunga o'ynab.
Марсилия бар хатын-кызлар кебек үк чисталыкны бик нык саклый. Җырчының өендә шуңа күрә гел чисталык. Ә кул юуга килгәндә Марсилия камыр ризыкларны пешергәндә дә еш кулын юа икән. Икенче урынны яулаучы резидент сезнең экраннарда. Үйге. Мода у үземек жиза Безнең эчке дөньяны ача Синдә модадан артта калма Гел яңаша киен заманча Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Ай-ай Киен заманча гламур журналда Күңелгәйин күкләргә очар Ким булмассың һич син косма кызда Бәхтең килеп иңеңнән кычар Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Белән киенә белү Сихри рәхәтлек бирә күзләргә Бөтен дөньялар ямьләнеп китә Шатлык нур өсти хәтта күзләргә Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода, булмый модасыз яшәп Яңа чыккан модельләр ничек шәп Мода Марат Ахмадиев өчен чисталык бик мөһим. Шапшаклыкны бөтенләй яратмыйм мин дип белдерде җырчы. Кулларын ул урамнан кергәч, ашар алдыннан 1-2 кат юа икән. Молодец, Марат.
чисталык, сәламәтлек нигезе. Беренче урын Яшлек тавышы хит парадының бүгенге лидерын карабызык. Şak üsken yağım Sağınıklar isime düşürem Jegim ahtır günlerde Ayı zenger köklerde Işıp kaytam tuğan üsken jirge Uramlardan uyinat yürgen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Uramlardan uyinat yürgen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Avılım avılkayım Tanış her bir suhmağın Yalan tepiye girgen yaklarım Uramlarını bir itip Yaştaşlarını üz itip Uynap üstük senin koşağında Uramlardan uyinap yürgen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Uramlardan uyinap yürgen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Газиз туған йұртқайым Бишік жырын жырлады әнкәйім Бірге типсін yüreklер Бірге ұсын ғүмірлер Матыр тұрмыш бәхет шатылынды Урамlardan uyinap yürgen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Uramlardan uyinap yürgen Yaşlıkka qaytır idim Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Şalgır kilip üsken şaklara Bir paytası idi Яшлек тавышы хит парады бүгінге тамам. Киләсе атнада күрешербез. Яларыгыз күңелле үтсен дигән теләктә мин Диана Тажетдинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.